Исәннәрмесез, безнең командада яшәүче милләттәшләребез Алимә белән Марат Салахетдиновлар. Дөрес әйттем бит, Монреальдамысыз? Әйе. Сәлам, Роберт. Ничек хәлләр сезнең анда Казанда? Аллага шөкер, СМС-ка аша урамга чыгабыз. Башта СМС-ка җибәрәбез безне, пожалуйста, отпустите прогуляться дигәндәй. Безнең әле аны хәтлек продвинутый түгел, Роберт. Безне просто гына чыгып керәбез. Безнең СМС-кар җибәрергә кирәкми. Сез үз изоляциядәме, әллә инде сез карантиндамы? Мин белмим, аермасы бармы сиңа? Әйдәгез, ни дип карыйк инде, шәйнәп карыйк. Үз изоляция нәрсә ул сезнең өчен? Самоизоляция һәм карантин. Ул нишләп Россиядә шундый төрле терминнар килеп чыкты минем уйлавымча. Чөнки халык бик авыр аңлый. Мәсәлән, карантинга чыгардылар. Аны бөтен әтияни дә белде. Алдан ук сез каникулга барасыз, ләкин ул карантин бөтен кеше белә иштә. Ләкин кем карантинны саклап торды? Мин бармак белән дә санап чыга алмыйм Россиядә. Бик авыр аңлый халык. Аңлаган кеше дә самоизоляциягә китсә, карантинга утырса, аның 80% һаман йөридер. Канадада мин аны сиздем. Бик кызык иде. Пәнҗешәмбе көнне мин малайларны музыкаль мәктәпкә керттем һәм шунда сорау бирдем. Сез ябыласызмы дим. Әле бер җирдә дә хат килмәде карантинда дип. Шул ук көнне хоккейга килдем. Тренер миңа әйтә, бәлки безне берничә көнгә туктаталар дип. Хоккейдан кайтып җитүем булды, 5 хат килә. Мәктәп булмый, музыкаль мәктәп булмый. Бөтенесен теге бетереп, һәм менә шул көннән башлап бөтен кешенең ниндидер җаваплылык дип әйтимсең. Әмма именно теге самоизоляция дип алар self distancing дип әйттеләр. Алар әйттеләр соңрак аны. Һәм инде алар дөрестән дә әйттеләр теге аралашмаска, дуслар белән күрешмәскә, җыелышмаска. Монда ул шундый формада бара ул. Дөрестән генә әйткәндә, хәзер аңа әгәр дә өстәмә инструментлар өстәлделәр теге хөкүмәткә, әгәр дә шул җыелып торган кешеләрне күрәләр икән, әгәр дә алар бер гаиләдән түгел икән, аларга уже штраф шәпиләр хәзер. Бездә дә андай әйбер бар, әмма теге прям ябык карантин белән, СМС-ка белән ничектер җибәреп, рөхсәт алып чыгу кирәкми. Телисең икән урамга чыгасың да, рәхәтләнеп кая телисең шунда барасың. Кеше белән аралашмаска главное, и теге башка кешеләр белән җыелып, теге ничектер бәйрәм итеп. Ул бит инде менә кеше аңлавынан, кешенең кабул итүеннән, мәсәлән, шулай тора. Беренче көнне генә чыктым, мин бер яктан барам юлдан. Әйе. И бер абый миннән теге курыккан шикелле икенче якка чыга. Беренче көнне ул карантин. Кешенең чынлап аңлавы бар, ни бар. Бездә бит инде Россиядә синеңчә теге кешеләр чыгып, берсе белән кочаклашырга йөгерәләр дип уйлыйсыңмы? 6нчы көнне дустым кан бирергә бара. 6нчы көн карантин. Маскада килеп аңа җүләр кебек карыйлар беренчедән, икенчедән. Казандагы. Әйе, Казандагы кешеләр, ягъни теге ниндидер social distance 2 метр, андай әйбер юк. Менә хәзер әле бүген генә Google үзенең теге ниндидер информациясын чыгарган. Анда алар Quebecта кешеләр теге Google'ның телефоннары аша карыйлар, инде ул теге кешеләрнең кая йөргәнен шуның буенча теге кешеләр социаль дистанцияны бик яхшы саклыйлар дигән. Димәк, безнең провинцияның премьер-министры ул шул кадәр теге бәхетле, горурланып әйткәне, молодцы, так держать, алга таба шай барабыз. Аннары нәрсә булды менә кичәге соннарны хәтерлимидек. Бүгенгесен белмим чыгардылар микән? Кичәге соннар буенча үсеше кимеде ди. Аннан алдагы 2 көн. Әйе, теге авырышлар соны алдагы 2 көннән әзрәк булды. Дип әйтәләр, артуы инде. Кимеде дисеңме? Юк, киммәде, әзрәккә артты. Бу теге пикмен әз генә төшү дип. Димәк, ул әкрен генә әкренәю ягына таба барганга ошаган. Сездә ничәнче көн, карантинның ничәнче көне бара? 24нче көн. Вот мәктәпләр белән, мәктәп. Юк, 24 булмый. Җомгадан. 3 атна гына менә бу атнаның 3нче атна була. Түгелме? Юк. Юк, уже 4нче атна. Әле мәдрәсәдә. Бу атнаның инде 4нче атнасы буладыр, шулай. Сез гомумән нишлисез соң, менә өйдә? Biz үзебезне алганда инде мин IT сферада эшләгәнлектән мин читтән торып эшләү мөмкинчелеге бар минем.
Шул мөмкинчелек булгач, без шул мөмкинчелектән кулланабыз. Аннары минем эшләвемдә мин бер телекоммуникацион фирма өчен эшлим, IT специалист буларак. И һәм шунда эшләгәнлектән аларның ул бизнеслары теге иң мөһим бизнесларның берсе хәзерге моментта, чөнки кешеләр шул интернет аша аралашып, интернет аша эшләп торалар бит, укулар да шуның аша бара. Безнең Аллага шөкер теге барысы яхшы кебек күренә, әмма алайда мин Димәк, синең өлкәгә бернинди зыян китермәде инде пандемия. Бик зур зыян килмәде дип әйтсәм була. Анда бит инде төрле телекоммуникацион компаниялар бар. Берничә Канада кемнәрнеңдер хәлләре яхшырак, кемнәрнеңдер авыррак инде. Безнең компаниядә менә җитәкчесе әйткән иде, шушы онлайн конференция җыеп төркемнәр белән инде безнең хәлләр Аллага шөкер яхшы дип әйтте. Менә сездә штрафлар кырысмы алар һәм аның бәясен әйтә алырсызмы икән? Туктаталар. Менә алар фақат теге яшьләр яшат ала торган җирдә яшьләрне тикшереп йөриләр. Әмма штрафны әле алган юк, Аллага шөкер. Булмасын инде, чөнки штрафлар төли башласаң монда. Марат, алар кыйбат була обычно. Марат, 2 атнага 1 дип тырышабыз кибеткә бара. Безнең монда шундый анекдоты бар. Гаиләгә иң кирәкмәгән кеше кибеткә бара. Марат. Иң теге югалтырга курыкмаган кеше. Юк, ул башта көлки димә, инде 3нче атнага Марат зинһар өчен сөт бетте, мин китим әле. Марат, син бит ала белмисең, мин бар. Безнең дә хәзер шулай Россия гаиләләрендә так шүпне мин бүген түгәм. Юк, мин түгәм. Шулай башлана инде. Без балалар белән үзе белән торабыз. Кичкенә балалар 1-3-4 тапкыр чыгабыз, уйныйбыз урамда. Юк, без урамга чыгабыз. Сәпиттә йөреп киләбез, алар барып ничектер уйнап киләр, бергә инде үзе. Шунда урамда чыгып анда бренди теге клюшкалар белән, кәшәкәләр белән әзрәк шайбаларны атып теге төрлечә балалар үзләренә кызыклы шөгыльләр табып торалар инде. Гомумән менә калган кешеләр, сезнең күршеләрегез, ондагы халык әлеге ситуациядә үзен ничегрәк тота? Күршенең менә кызы, улы кызы, ул нигә медсестра булып эшли, аны инде хәзер шул авырулар булган госпитальгә, нигә больницага шунда назначать итеп куйдылар, ул анда эшләячәк һәм шунда эшләгәнлектән ул монда килеп яшәсә әтиәниләре белән инде элеккечә әтиәниләре инде эшли алмаячак, теге башка җиргә барып, шунлыктан ул шушы кыз бергә йөргән егетенә яшәргә китте хәзерге моментта, чөнки монда кайтып теге әтиәниләре дә шунда өйдә яшәргә тиеш булыр иде. Әмма кешеләр шуны аңлап ничектер хәл итәләр. Теге кирәк булмаган эшләр дип әйтәсең, теге non-essential дип аталган инглизчә, ул кирәк булмаган дип түгел, мөһим булмаган эшләрдә эшләүчеләр кайбер танышлар теге үзләренең эшләрен югалттылар дип әйтсәм була инде вакытлыча. Кайберләре шул теге хөкүмәттән булган инде ярдәмгә заявление калдыралар инде. Гариза язалар, шаймы? Кайберәүләре Россиядә кебек, Яндекс Еда кебек шундый ашау китерү сервисларына да барып эшләүчеләр бар танышлардан. Чөнки анда барбер ниндидер заказлар бар, акча шәп булган инде. Бездә Казанда да шулай эшләр, бик күп алар. Сары һәм яшел бәндәләр йөгереп йөри. Халык ничегрәк кабул итте, сез аңа җавап бирдегез. Менә халык котырынамы барыбер, бармы инде? Качан бетә инде бу, качан ни? Төрлечә буладыр инде. Гомумән әйткәндә безнең танышлар арасында нидер, теге аңлап теге кабул итәләр. Аңлыйлар бу ниндидер барбер килә торган һәм китә торган әйбер, ул тиз генә китеп бармасы да, аңлаучылары аңлавы бар инде шуңа. Теге бу тиз генә майда гына бетә торган әйбергә ошамаган дип барбер теге аңлау бар, хөкүмәтнең ниндидер нәрсәдер эшләргә тырышканын күрәләр кешеләр, ниндидер теге позитив үзгәрешләр күрәләр, ничектер яшәүш рәвешләрен дә үзгәртергә тырышалар дип әйтимсең. Ничектер бөтенесе позитивны һәм менә теге западлыча димесең, менә былай да аралашканда ниндидер дистанция бар име. Без бәрибер теге Россия халкы дип әйтимсең, ничектер якынрак дуслашырга тырышабыз, тизрәк хисләребезне шулай итеп. Үләбез бит инде хәзер, Роберт, синең хәлләр ничек дип. Монда алар беләсеңме? Була,
Әйбәт кенә алай берсә була менә теге ераграк та бер яктан һәм ул шул ук яктан карантин кертелгәннән беренче көннәрне мин карадым бик күп кешенең Facebook челтәрендә ниндидер менә позитив интонация, беләсеңме? Әйдәгез әндә воркаутлар ясыйбыз, тренироваться, правильное питание дип менә шундый настрой иде. Без бу ситуация ничектер тәэсир итә алмыйбыз. Һәм шунлыктан инде теге үзебездән булдырылганча шушы өйдә утырабыз да инде шушыны таратмаска теге ниндидер үзебезнең ярдәмебезне кертә. Шул гына безнең булдыра алырлык ниндидер теге вклад дип әйтәмсең инде шу эшкә. Шуннан башка без бер нәрсә эшли алмыйбыз. Шуны аңлап инде тик кенә татарча әйткәндә күтеңне кысып өйдә утырасың инде. Менә алга таба дәвам итәбез. Кибетләргә еш чыгасың дисең бит инде, әйме? Юк, еш түгел. Бер атнага бер. Шулай тырышабыз инде теге. Супермаркетка керәсең дә. Америка фильмнарында. Нәкъ шулай. Кара әле, бәяләр күтәрелдеме, әллә инде алар кисерсезчә төштеме? Имбир $3.99. Менә имбир турында Андай берләр булмады. Бәяләр шулык тора, әмма теге кибеттә нәрсәнедер алып бетерәләр, ул аннары икенче көнгә китереп куялар аны. То есть ул теге запаслар бар. Запаслар бар, аны тутырып кертеп торалар инде. Анда проблема юк берендә. Нәрсәсе яхшы булды. Сезгә менә бу искитмәле булыр. Нинең нефтнең бәясе төште бит инде дөньяда. Шуның белән бүтән теге нормаль илләрдә бензин бәясе төште. Хәзерге моментта Канададагы бензин бәясе Россия бензин бәясеннән арзанрак булды. Квебек провинциясендә $1 без менә монда күчеп килгәннән бирле $1 да аскарак төшкәне юк иде. Хәзер 70 ничәдер центлар тирәсендә, күрше провинциясендә инде 60 ничә центтан да аскарак төшкән. Буны исең акылың китә торган ни әйбер инде. Бик кирәкле әйберләр бар, бит санитайзер кулган, дезинфекция өчен, тагын нинди әйберләр. Менә алар миңа кызык иде, белмим. Маскаларга вакыт җитмәде. Без ябылдык менә. Кинәт кенә бик каты сез бит анда атналар бу әзерләндегез менә алып. Безне яптылар да маска булмаса булмый иде. Юк, масканы аннар нәрсә дип әйттеләр монда. Хөкүмәттә шул эпидемиологлар әйтәләр, масканың кирәге юк дип әйтеп баралар иде. Әлеге моментка кадәр Квебекта. Ул үзгәрер микән белмим, әмма шулай дип әйтеп баралар иде. Иң мөһиме теге кулны юырга һәм пычрак кул белән битләргә тутынмаска дип инде. Төрле дөнья хөкүмәтләреннән дә килә шундый информация теге бәлки маска кирәктер дә дигән кебек инде. Белмим, безнең әле мондагы локаль хөкүмәт аңа ни шундый карарга килмәде маскалар кулланырга дигән. Ну кызык иде, ние миңа ашады. Киләсең бер аптекага кирдем мин соңгы көнне. Һәм анда шул кулларны дезинфекциялау өчен әйберләр 4-5 штук тора инде һәм язылган. Бер гаиләгә бер эшәр. Бер алучыга бер эшәр. Йосыф, акчаң бармы, улым? Бар. Салих, акчаң бармы? Бар. Сез минем белән түгел, һәрберегез алабыз. Башка шундый бетә торган бер нәрсә булмаган әйберләр. Юк инде, юк булмады анда. Ну туалет кагазы. Карабадай күп утырасыз. Карабадай монда ашамыйлар, Роберт, мин сиңа ни бик зур сер әйтәм, ашам без аны русский битеннән генә алабыз. Кече һәм урта бизнес нинди зыян күрде? Бәлки дәүләтегез ярдәм итә микән аларга? Дәүләт ярдәм пакетлары дип әйтикмесең инде, нинди ярдәм бирәчәкбез дип әйттеләр. Анда ниндидер критерийлар бар, мин аларны белмим, дөресен әйткәндә, чөнки минем теге кече уртача бизнесым юк. Әмма ниндидер ярдәм булачак диделәр. Банкларда исә инде күбесе теге кредитлар алган булсаң, шул теге түләүләрне кичектерделәр. Алар соңгырак түләнәчәк, түләсәгез дә була дип әйттеләр инде. Теге ипотекаларны, эшләрен югалткан кешеләрне тоже. Чынлап әйткәндә, мин бик сөендем һәм горурландым. Минем карашка Россия дәүләтендә иң беренчеләрдән дөрес мераларны Рөстәм Нургалиевич кертте дип уйлыйм. Һәм дөрес реакция биргән безнең президентыбыз. Хәтта Бүтін Россиядан иң беренче булып кертелгән түгелме безнең каникуллар иң беренче? Россиядә гомумән бүтән Россиягә кертеләр бер көн. Юк, каникулга итәрәк җибәрделәр. Юк, бүтәнсе 28-ннән Бер Рөстәм Нургалиевич яхшырак. Барыбер яхшырак. Ничегрәк менә хәзер онлайн укулар бара? Беренчедән теге күп бала дигәч мин бик ни рәхәт, чөнки минем әни кунакка килде. Һәм кунактан китә алмады. Безнең белән калды. Аннары Квебектан укытучылардан шундыйрак хатлар килде. Айрушя менә Салих һәм Йосыф 12-13 яшьлек балалар өчен шундыйрак
балаларның болай да стресс, болай да алар өчен яңа ситуация. Шуңа күрә балаларны тимәгез, ял итсеннәр. Укулары шундый беләсеңме, бернинди менә шундый паника юк. Без аларга менә бирәбез шушындый менә ниндидер направление кебек инде аларга менә ниндидер Беренче ике атна даже алар аны ни булдырылганча эшләсеннәр шунда. Хәзергә хәтлек безнең Zoom'нан дәресләр онлайн юк. Sizde yok. Olmagayın bulmazdır dayı. Алар бөтенесе борчылалар баланың хис кичерешләре турында. Стресс булмасын дип әйтәләр. Мәсәлән, уйлап карыйсың, ул шәһәрләрдә бар интернет күпкә җайлырак менә. Шул иптәш Василий да бик зарланадыр. Безнең авылда ди интернет та тотмый ди. Ул балалар белән утырга кеше дә юк ди. Мин киттем чәчүгә ди. Минем хатын тагын каядыр эшли ди. Балалар үзләре генә өйдән ничек тоташласын белмәре. Һәрбер балага әле үзенә аерым гаджет кирәк теге тоташырга Zoom'га. Ул бит бөтенесе дә теге bütün әйбер булса инде кул астыңда җайлы әйбер, булмаса инде ул бит күпме стресс әтиәниләргә әле тагын. Мәсәлән, шуңа дип бик эше пошып утырадыр. Мин аны да аңлыйм дөресен әйткәндә, чөнки ул теге бер дә җайлашмаган килеш шулай бергә ритмга кирип китергә ул бик авыр. Минемчә шул теге ул дөрестән дә шактый зур гына стресс теге балаларга шундый әйбергә кирип китү тизгеләй. Минем бит инде 2нче ел онлайн татар мәктәбе эшли. Һәм бу елны минем теге зур уңыш үзем өчен ул яшүсмерләр бик күбәйде һәм 65 иде, хәзер 62 бала укый. 5 Казан укытучысы белән, бер Төркиядәге кыз белән укыйлар татар теле. Татар тарихы булды 2 ай. Алар татар халыкара олимпиадага әзерләнделәр һәм дин дәресе кебек әхлак дәресе бер бар. Шундыйрак төрле юнәлештә ихтыяҗга карап. Һәм менә анда әйтәм 7 классны мин 2 тапкыр атнага күчердем. Атнага 2 тапкыр укыйлар инде. Бер атнага 2 тапкыр укыйлар. Чынлап әйткәндә менә теләсә нинди чит илдә яшәүче татар әнисе нәсиәштән безгә татар теле кирәк. Һәм хәзер син аңлыйсың. Окей, Вашингтонда бу малай бар. Бу Франциядә бар. Менә алар 8 яшьлекләр, менә алар бер дәрәҗәдә сөйләшәләр. Аннары икенче баш авырту төрлесенең төрле вакытта тренировкалар. Укытучы бу вакытта һәм менә бу схеманы ясар өчен бу ни теге психологлар әйтәләр бит мышлениены развивайте мышление диләр карантинда. Менә бу миңа бик шәп күнегү, чөнки моны туры китерү бик авыр. Һәм якшәмбе бер тапкыр татар теле бу зур прогресс. 2 тапкыр татар теле без инде вау дип кычкырабыз, синәбез, бик рәхмәтлебез һәм укытучыларга да бик рәхмәтле, укытучылар да бик шат хәзер онлайнда утырып бәребер аларга яхшы гына хезмәт хакы килә. Без бит инде иртәрәк карантинда утырдык. Һәм шул вакытта әниләргә яза башладык. Туганнарга, апаларга шатлатабыз. Безне беренчедән теге әзинә паникерша кебек кабул итәләр. Икенче яктан көлеп теге ни. Аннары шундый шаярулар да чыкты инде. Әбине бәйләп куялар да телевизор каршысында. Әби бу синең саулыгың өчен инде теге. Шундыйрак ишенап кешегә җиткерергә бик авыр инде мәсәлән. Авыр. Кеше аңламый әле пока. Имбир булыша инде, лимон булыша, мин авыртмыйм инде шундыйрак позиция теге. Мин ни хәзер килограмм белән лимон ашыйм да, мин яхшы булачак. Юк, син авыртмыйсың. Ул имбир бар синең, юк авыртмыйсың. Но син бит мәйтәм кешене ширләтә аласың. Менә шулай әйтәм. Бик зур рәхмәт сезгә. Исегезгә төшерәм, кадерле тамашачылар. Бу инде безнең каналда яшәүче милләттәшләребез. Алар инде әгәр дә хәтерегездә булса, 30 август көнне республика көненә Ниагара шарлавыгын Татарстан әләме төсләренә киттеләр, буяттылар. Шулаймы? Афәрин сезгә, аерым афәрин миннән. Сау сәламәт булыгыз, авырмагыз, кулларыгызны юыгыз. Амин шулай булсын. Югырбыз. Һәм SMS-ка биреп кенә урамга чык.